дәвам итә. Бәхетле болашак мизгелләрен кемдер диңгез буенда, кемдер авылда, кемдер җәйге лагерьда үткәрә. Быел Башкортстанның Туймазы районында татар балалары өчен Олга лагере ачылды. Биредә күрше төбәктән һәм Татарстаннан 200 бала ял иткән. Ике смена дәвамында яшь милләттәшләребез татар телендә оештырылган чараларда катнашып, үзләрен уңганлыкта сынаган, сәләтләрен ачкан. Булачак киленнәрнең тәбикмәкләрен тәмләп әзерләвен, татар егетләренең 70 төрле һөнәр үзләштерүен хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова күзәтте. Нинди генә шәһәрләр юк, минем туган илемдә һәрбер милләт аралашып сөйләшә үз телендә. Татарстанның Ознакай районыннан килгән Зарина Исламова Олга лагере турында ял сменасы башланырга 2 көн алдан ишетә. Күп уйлап тормыйча сыйныфташы белән бирегә килергә була. Чараларга бай җәйге тормышта хәтта әти, әнине сагынырга да вакыт юк ди ул. Яңа дуслар таптым, яңа кешеләр белән таныштым, алар белән сөйләштем. Мин булай кеше белән редко общаюсь һәм оялчан мин. Яшүсмер чакта балалар төрле психологик киртәләр белән очрашырга мөмкин. Артык ялчанлык, үз-үзеңә ышанмау, каушап калу. Буларны юк итәр өчен актерлык осталыгы дәресләрен үтү уңай нәтиҗә бирә дип саный ялны оештыручылар. Туймазы татар дәүләт драма театрының артисты Айрат Солтанов балалар белән эшләү тәкъдимен бер сүзсез кабул итә. Монда без кызларга, егетләргә без актерлык осталыгы белән беренче аның адымнарын күрсәтәбез һәм дә миндә булган теге шул багаж, актерлыкның мин аларга күрсәтергә һәм аларга өйрәтергә тырышам. Олга лагерендә хыяллар тормышка аша, биредә һәркем үзенең сәләтләрен ача ала. Быел беренче тапкыр эшли башлаган Олга татар лагерендә 200-гә якын бала ял иткән. Башкортстан һәм Татарстаннан килгән яшүсмерләр 21 көн дәвамында маҗаралы дөньяда яши. Иң мөһиме, алар өчен оештырылган барлык чаралар да татар телендә. Бөтенесе дә саф татарча сөйләшәләр. Миңа монда бигрәк ошый, монда тәмле ашаттылар. Бөтен кешеләргә, бөтен татар балаларга монда килергә кирәк. Карап торга җитди, рация аша аралашкан әйдәманнарга исә ял итүчеләр үз итеп апа-абый дип эндәшә. Уйнайбыз, аннары кичке чаралар, иртәләр, кайчан без безнең балаларны кочаклыйбыз. Төркем вакытында бергәләп вакыт үткәрү Шимшекләрдә дә. Гадәттә балалар лагере ул тәмле ризык, саф һава, яңа дуслар һәм бәлки беренче мәхәббәттер дә. Юк, бер малай да ошамады. Бер кыз бар инде ошаган. Без аның белән пока что не общаемся. Берсе миңа да ниткән инде, мин юк. Олга лагеренең максаты балаларның сәламәтлеге белән беррәттән рухын ныгыту. Шул исәптән ата-бабалардан калган гореф-гадәтләрне гомумән милләткә кызыксынуны арттыру. Токмашка безнең семьяда тусылалар. Башка гына Тоймакны майласаң тагын да тәмлерәк була. Әби бабайлар, әбиләр өйрәтә дә инде, әбиләр үзләре әйбәт кеше. Әбиләрдән өйрәнергә кирәк. Оештыручылар әйтүенчә, мондый усуллар балаларны милләт мирасы белән таныштырып, тамырлары турында уйландыру мөмкинлеге дә. Монда инде мастер-класслар бик күп эшләделәр. Кайдан безнең коймак барлыкка килә, кайдан ипи барлыкка килә. Алар һәрберсе үзләренең куллары белән эшләделәр. Ич пишмаклар, үзебезнең татар ризыкларын эшләделәр. Бәлешергә тиклем алар салып, үзләре салып безне сыйладылар. Балалар ялын оештыручылар юкка лагерьга Олга исемен бирми. Татар халкында артка сүзе юк, без бурлабыз да Олга барабыз. Чөнки узган белән яшәүдән фәтва юк. Бары тик якты киләчәккә юл бирергә кирәк дип саныйлар. Туймазы районыннан Миләүшә Латыйпова, Роза Имамов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге